Дәрестән төшке ашка. Казандагы 90-нчы гимназиядә укучыларга гуляш белән туклыклы макарон, кишер салаты, компот бирделәр. Барлык кайнар ризыкны иртән азык-төлек һәм социаль туклану департаментыннан алып килделәр. Мы составили меню, получили его экспертное заключение и согласовали. Без меню төзедек, эксперт бәяләмәсен алдык, Роспотребнадзор белән килештердек. Менюга барлык таләпләргә туры китереп салкын кабылгыклар, яшелчә, җиләк-җимеш, шулпа, ит, балык, терлек яки кош ите, гарнир, эчемлек, икмәк керә. Менюга балалар яхшы бәя бирде. Тәлинкәләр бушап калды. Аш әзерләүчеләр дә канәгать. Мондый ашны укучылар үзләре дә фастфудтан яхшырак диләр. В столовой еда всегда вкусная. Повара очень хорошо готовят. 1-4 сыйныфларда укучыларны бушлай кайнар ризык белән яңа уку елыннан башлап ашаталар. 1 сентябрьдән ашханәгә керү кагыйдәләре дә үзгәрде. Хәзер һәр сыйныф социаль дистанцияны үтәп чиратлап керә. Залда 50-гә якын укучы бар. Мы видим, что 50-дән артык баланы даими ашату, социаль дистанция, булар барысы да билгеле график буенча үтәлә. Ашхана хезмәткәрләре, сыйныф җитәкчеләре, озатып йөрүче педагоглар кайнар аш белән тәэмин итүнең оператив оештыруына зур игътибар итәләр. Казан мәктәпләрендә туклану сыйфатын ата-аналар контрольдә тота ала. Сораулар һәм тәкъдимнәрне департаментның рәсми сайтында кабул итәләр. Тагын социаль челтәрләр Instagram аша шалтыратырга яки язарга була. Алсу Хабибуллина, Эльза Ахмәтҗанова, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.